يا صلى الله عليه وسلم إذا التقى المسلمان بسيف بسيفيهما فقتل أحدهما صاحبه، فالقاتل والمقتول في النار قيل يا رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. أجار مسلمان، كلش لاربلن، شرشب Аларның берсе кылышын күтәреп икенчесен үтерә икән. Үтерүче дә, үтерелүче дә җаһаннамдә. Һәм я "Йә Аллаһның илчесе, үтерүченең хәле аңлашыла, ә үтерүченең гаибе нәрсәдә?" Пәйгамбәрәбез саллаллаһу алейхи ва салам әйтте: "Ул да кардәшен үтергә теләде. Ләкин тигесе аны уздырды." Яни, алар икісі да қылыш бен үшраштылар, хар бірсі икіншісін утарага тилады. Лекин, біріншісі икіншісін уздырды, утарды, икісі да уткалага Ни ішін? Шынки аларын икісіна ниядлари тиладару, өзінің қардашын утарага іди. Хам, бу хадиста ненди вақыт турнда суз бара? фетнә вақыты турында ягъни мусульманнар арасында булган фетнә вакыты турында һәм шушы фетнә вакытында мусульманнар очрашса әгәр беренче мусульман икенчесен үтергә теләсә дә аңа каршы кылыч күтәргә ярамый бу фетнә вакытында гына ә мындай гади вакытта әгәр берәр кеше икенче кешене үтергә тели икән әлбәттә үзеңнең гомереңне саклау мәҗбүри булып тора кеше үзенең гомерен сакларга тиеш Әгәр бер кайда фитна бары икән, му슬ыманнар сугыша икән, бу җирдән ирак булырга кирәк. Сәхабиләр, табиәннар фитна вакытында үзләренең гаиләләрен биклеп ишинде, иләрендә утырай диләр. Иләрендә утырай диләр. Ә без бүген кызыган шагыршы, койдагына фитна булмасын, шул фитнаның уртасына барабыз. Хәм шушы фитнага мисал итеп китергә була, мәсәлән, Ғарап илләрендә оқиғаларына сирияда болсын ол ливияда болсын кішілерінің шушы фетнәгә шығып ахырда мының нәтижесін нәрсә белән біткәнін бар кеше дә белә хәтта кайбер илләр үзләренең президентларын урамда үтерделәр шушы фетнә вакытында һәм шушы илләр белән шуннан соң нәрсә булганын бар кеше дә белә шуңа күрә фетнә вакытында бу фетнәдә катнашырга ярамый өйдә утырырга кирәк, фитнәдән ярак булырга кирәк. Һәм инде хәтта шу шифтна вакытында әгәр бер мусламан икенче мусламанны үтергә килә икән, бу икенче мусламанны аңа каршы кылыч күтәргә ярамый. Аңа каршы кылыч күтәргә ярамый. Һәм шулай бу фитнәгә арасында булган қопма каршылыклар. Мусламаннар арасында булган қопма каршылыклар. Һәм фетнәдә катнашырга ярамый дигәндә монда кылыч белән дә керә тел белән дә керә әгәр фетнә ишетәсең икән бу фетнә турында сөйләмә бу фетнәдә катнашма бүгенге көндә әле әлиф бә тәне өйрәнгән яни ғалимнәр арасында булган фетнәгә керә ғалимнәр арасында булган фетнә турында сөйли башлый кем дә кем ғалимнәребез әйтә kim дә кем фетнәгә керә